Сәлам дуслар, ничек хәлләрегез, ничек кәефләрегез? Беренчедән, менә шушы туры эфирга чыгуымның сәбәбе нидә дип сорасагыз, әйтәсем килә, барысына да мәгълүмат итеп, менә безнең инде 14 ел буе үзебезнең ВКонтакте шелтәрендә бик күп безнең фанатлар ачылган группалар эшләп кирә. Аларга зур рәхмәтләремне әйтәсем килә беренчедән. Һәм икенчедән, сезгә яңалык әйтәсем килә, менә шушы үзебезнең тарафтан без инде официаль үземнең битемне булдырырга булдым. Безнең официаль группабыз булачак. Анда инде без төрле уеннар, төрле кызыклы әйберләр сезгә тәкъдим итәчәкбез. Һәм инде мин уйлыйм, шушы официаль рәвештә без инде сезнең белән тагы да яхшырак эшләрбез дип. Һәм әйтәсем килә, минем үземнең ВКонтакте да булган страничкамда мин сезгә ссылканы анда калдырырмын, ничек безгә язылырга мөмкин. Һәм инде әйтәсем килә, менә шушы яңа битебез ачылу уңаеннан без инде Манго Тур компаниясе белән бик зур матур сәяхәт уйнатырга булдык. 2 кешелек Төркиягә юллама. 10 көнгә рәхәтләнеп ял итеп кайтырсыз дуслар. Язылыгыз безнең шушы ВКонтакте шелтәрендә булган официаль группабызга. Без анда кайнашачакбыз сезнең белән, яңа уеннар уйнатачакбыз һәм бергә тагы да якынрак булачакбыз бер-беребезгә. Шуңа күрә безнең белән калыгыз, безгә язылыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр үзебезнең официаль группабызда. Рәхмәт барыгызга да.